Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елының беренче ярты еллыгы тәмамланып килә. Районнарда бу уңайдан һәр даим эшлекле очрашулар, түгәрәк өстәлләр уза. Анда нинди сорауларга җавап эзләнә, кичекмәстән хәл ителәсе мәсьәләләр бармы? Бу хакта хәбәрчеләребез әзерләгән махсус репортаж. Әлеге очрашуларның төп максаты балаларга кичкенәдән Габдулла Тукай әйткәнчә, әткәм-әнкәмнең телен өйрәтү юлларын ачыклау, аеруча нәтиҗәле алымнарны үрнәк итеп алу. Сандугачлар кунып сайрый торган Сарман төбәгендә үрнәк эшләр җитәрлек. Музеебызда Бөек Ватан сугышы чоры елларын хәтерләткән экспонатлар бар. Шулай ук колхозлашу еллары турында борынгы бабаларыбыз изләрен калдырган документлар да күп. Шулай ук нумизматика, борынгы акчалар, бизәнү әйберләре тупланган. Сарман районында 19 милләт вәкиле яши. Төрле милләт халыкларының гореф-гадәтләрен район мәктәпләрендә укучы балалар да белеп үсә. Башкалабыз булган Казаннан. Җәлил бистәсендә гомумән туган якка, аның мәдәниятенә мөкибән халык яши. Биредә кем генә юк, һөнәрчелекне үз үтишчеләр, рәссамнар, үзешчән җырчылар барысы да мәйданда. Музыка мәктәбендә узган түгәрәк өстәлдә туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлап киләсе ярты еллыкта үткәреләсе чаралар турында фикер алыштылар. Сарман укучылары арасында әдәбият һәм татар теле буенча олимпиада җиңүчеләр һәм призерлар да аз түгел. Районда мәктәпкәчә белем бирү программасын тормышка ашыручы 22 белем бирү учреждениесе һәм 11 мәктәпкәчә төркемнәрдә 1479 бала тәрбияләнә. Аларның 84% татар милләтеннән, 13.8 рус милләтеннән, катнашкан никахтан туган балалар 1.3. Күрсәткечләр һәр районда бер үк түгел. Мәсәлән, төп халкын татарлар тәшкил иткән Тукай районының балалар бакчасында татар төркемнәре бары 35% кына. Әни өчен шулай дип урынлы сорау бирә Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шахразиев. Балалар бакчасына баргачтан балалар әти-әниләр, тәрбиячеләр белән бергә кулга кул тотышып, җырлап, сөйләп мәктәпкә барырга тиешләр. Күрше Мөслим районында Васил Шахразиев, Мөслим районы башлыгы Рамил Муллин катнашында Бөтен Россия авыл сабантуен оештыру комитеты утырышын уздырды. 3 июльдә Мөслим 11-нче Бөтен Россия авыл сабантуе кунакларын каршы алырга җыена. Ләлә Зайнуллина, Дмитрий Второв, Сергей Павлухин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.